Дуслар, сәлем! Камал театрына Кыш бабай бүләк алып килде. Яңа ел әкияте. Бергәләп карыйк. Тукайда Шүрәле бит инде Шүрәледән көлеп калалар һәм бармагы кысылганнан көлгән дуслары, якыннары, туганнары башка Шүрәлеләргә ничектер ачуланып шулай бетә Тукайның әкияте һәм аннан соң Шүрәле белән нәрсә булган, аның бармагын кысылганнан соң дуслары көлгәннән соң нинди хәлгә килгән. Менә шул сорауларга без җавап эзләп карадык һәм Шүрәленең алдагы тормышын күз алларга тырышып карадык. Эшләгән дәврдә без кыенлыклар белән очраштык. Персонаж тарафыннан дип әйтмим, безгә кайбер сәхнәләрне әкияти форматта шишәргә кирәк иде. Һәм ул миңа калса бик әйбәт килеп чыкты. Әйбәт килеп чыктымы, юкмы дип мин инде үзем артист буларак әйтә алмыйм, инде тамашачы хәл итә, шулай бит инде. Әлбәттә, монда биюләр композитор Марат Әхмәтшинның унлап җыры җаңгырый, һәм аларга барысына да сәлмә биюләр куеп, шуңа бик музыкаль, хәрәкәтле спектакль. Минемчә, бу балаларга да, олыларга да кызык булыр дип ышанабыз. Бу безнең гаилә белән бергә килеп карый торган спектакль әзерләдек. Монда мәхәббәт темасы, гаилә темасы, Greenpeace темасы да бар. Урман бетә, урманны ярамый кисергә. Минем герой Батыр Куян. Куянның ул бөтен спектакль батыр булуын исбат итәргә тырыша Шүрәлегә. Һәм Куян бит инде ул безнең бөтенебезгә дә куркак җанвар кебек ассоциациягә килә. Ә монда инде ул батыр булырга тырыша һәм ахырда, бәлки спектакльнең ахырында инде аның чын батырлыгы күренәчәк. Без аны усал итеп эшләргә тырышмадык. Усаллана да белә ул кайчагында, кирәк чагында, хатыны Шүрәленә белән сөйләшкән вакытта да. Дусларына карата ул шуны әйтәсем килә, менә табигатьне, урманны яраткан бер генә кеше яки бер генә персонаж дип әйтик инде, явыз була алмыйдыр ул. Чөнки табигатьтә күп матурлык бар, шулай бит инде, аны бит күрә белергә кирәк, җанын тәнен белән. Һәм ул аны сакларга тырыша. Шүрәле. Һәм нәрсәдән килеп чыкты ул, менә аның бармагын кыстырганнар. Менә шуңа ул ачуланып, барысын ана үпкәләп дип әйтик инде, сазлыгына киткән дә утыра. Менә шул сазлыктан кем тартып чыгара икән аны? Һәм ул сазлыктан тартып чыгаргач нинди вакыйгалар белән очраша, нинди персонажлар белән очраша, ансын инде тамашачы үзе килгәч күрер дип ышанып калабыз.